ана теле. Анда гына сабый чакның раушан гөле. Кышкы кичтә әбиләрнең әкиятләре, әниләрнең бәллү җыры, бәллү кие. Дуска, сиңа бүләк итәр идем, илкәйнең иркә гөлләрен. Бер нәрсә юк минем монда хәзер. Йортым, бакчам, кайткан җирем. Җырларым, сез шытып йөрәгемдә ил кырында чәчәк отыгыз. Күпме булса сезнең көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хукугыз. Ромашкалар багда ак, аерылмый бер-береннән. Ничек болай берүзе, ул кызылдан киенгән. Тукай әһәмнәрен саклый, бушлавышта куш кирәк, тарихта син, телләрдә син, и изге нурлы төбәк. Син җырладың шулчак, шундый бер җыр, икәү тынып калды. Көчле йодрыклары күтәрелгән килеш торып калды. Кирәк түгел хәзер бу икәүгә сүзләр, үгет, вәгазь. Иң ахырда куллар кысылышты һәм шишелде бәхәс. Без дә моңланып җырлыйбыз. Бик сагынган чакларда. Ташлык авылы кайда дисез? Шишмәләр чыккан җирдә. Йомып ятам, уянганны күрмәсен. Куанып ятам әнинең исән-сау көннәренә. Аяк очларына басып, шул сибә гөлләренә. Алар җыйнап аналарының балаларını кырга кудылар. Казыттылар чокыр, әүзләре шиттән карап көлеп тордылар. Аннан соң чокыр кырыена тезделәр дә хәлсез халыкны. Зур борынлы, ямьсез, бакыр күзле исерек майор өскә калыкты. 5 баласы хәерченең утырганнар тезелеп, 3 көн инде ризык күрми ялаганнар өзелеп. Бәхет кесәсеннән алып, ашъяулыгына куйган җәеп. Хәерчеләр сикереп торып куеп җибәргән чәен, бисмилладан өстәл тулган, бәрәңге, ипи сөттән балалар ашый башлаган, әйтерсең шуны көткән. Розая апа Ибрагимова язган, эй нарватан, туган аван, якынсының басу кырлаган, воскитой тәнә тиккән, титрәп окан тисмә суарың. Солкыннары була, бураннары, кышлар матур, безнең якларда. Җиргә инҗир коелгандай булар, карлар явып торган чакларда. Шул бөртекләр җыйналышып бергә, бар җиһанны төрә аклыкка. Табигатьнең сихри бизәкләре күңелләрне күмә шатлыкка. Сөтне дим кайналым, базарына дия, мин ашап туйдым дия. Базарның тамагы тук, гаепләнем хакым юк. Мин футылда сөйләшәм, үз илемдә, үз телемдә, күпме бәхет өләшәм. Иренәм теләп кенә шукыр кыя, ташка басып кер уа. Күлдә йөзгән ак казларны бер чакыра, бер куа. Җир-су уртак, хәзинәбез булсын гөлбер тырыстан. Татулыкта, именлектә, мең яшә Татарстан. Ой, Сайфетдинов, Тугры Тукай. Һәр кавымга Тәңре тарафыннан бер пәйгамбәр бирелгән кебек, татарларга Тугры Тукай килгән. Илаһи саф нурга күмелеп, Ходайсызлар аңа теш ыржайткан. Синең сазың түгел Тәңредән. Ышандырмак булып алдашасың, үрнәк алып Пушкин тәреннән. Татар шигырьләре номинациясеннән башлап китербез. Шушы номинациядә котлау өчен сүзне минем бирәсем килә. Үзебезнең Яшел Үзән газетасы баш редакторы Илсөяр Мансур кызы Садыкова һәм безнең журналист кызыбыз
Алия Рафаил кызы Гаязованарга. Әйдәгез. Җәмәгать беренчедән сезгә мөрәҗәгать итеп әйтәсем килә, җитәкчеләргә, балаларга да түгел. Сез аны карарга тиешсез. Менә безнең балаларны куйганда сәхнәгә бала ничек чыга? Сәхнәдә үзе ничек тота? Кешеләргә карыймы, кешеләргә сөйлиме, бер кешегә карап төбәлеп шунда гына сөйлиме? Ул балаларның төшерә, шуны белергә тиешсез. Bizdekiler miyim fazla? Bizim olayla olanlar ikinci olan. İkinci şuna iyi olmayı ben. Молодец, şunu işe молодец. İkinci olan Ziganşin, Nefis, Nurla Dağlar'dan. Ola şahsarı yiyecekler bize kurşı, kıllarınızda şak edip şalımız. Tübetlerine Şurada Şakirova Milevşe Osman kızı. Moğolya avlundan. Tebrik ederiz sizi. Yaşlızen gazetesi İdil yolu deb atanan vaqtda o Firuze Edebi Birleşmesi'nde uzak yıllar yazıp bastırıp girişi Nurulina Feride Enver kızı. Soğuk vakitlarda Yaşlızen gazetesinden şiirler kurmaya başladı. Feride özü şiirine yazar. Ferdanlarını gelecekte de özünün şungi matur, felsefi, lirik şiirlerimizni bizning tomoshabinlar bilan da o'rtoqlashsangiz edi. Hürmetli Muğla'yla oğlu halkı, mene indi ikinci yıl sizin avulda şunday matur şiir yel beyremi, total sözü beyrisinde katlaşırga nasip buldum yanada. Şunday matur şiir yasavçılar yıl sayın süyenip, şatlanıp, özümüzün doğan tilimizni, total tilimizni şunun kadar matur etip şiir yel beyремinde təqdim ettiğiniz için barınızga da bik zor rahmet. Kadirli tuğanlarım, hürmetli avuldaşlar, rayondaşlar, aziz milletteşlerim, barıгызны da beyram bilen kutlayım. Tuğan til günü zor beyram bizning için. Zor rahmet aytasim kile uyushtiruvchilarga ham jüri sostavına zorlab chaqiruvlari uchun shunday zo'r matur ishora o'tuvi birinchi shiratda ismini e'tibor etasim kile totar so'zi deb ataladi. Quloqqa shunday yotishli matur so'z. Agarda bizning totar so'zi degan belgilarimiz bor ekan, demak bizning totarlarning hali aytir so'zlari bor degan so'z.